Исәнмесез, адымнар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Барлап эшләве җиңелрәк тә бит, тик ни өчен дәүләт шәхси партнерлыгы барып чыкмый? Нигә түрәләргә инвестор акчасы кирәк түгел? Нам дадут денег, и нам не нужен частный реабилитационный центр. Кеше эшмәкәрлекнең пычрак алымнары ни өчен бер-берсенә аяк чалалар? Грань бик авыр, кайсы вакытта гражданский правовой гына спор, кайсы вакытта ул преступлениегә әйләнә. Татар гимназиясендә урын җитми, бала өстенә бала утыртыргамы, туган телдә укытмаучы мәктәпкә озатыргамы? 5-6 сыйныфны да алырга буладыр балалар. Алар кирә алмыйча калдылар. Булмый инде булмагач, юллы авылда тумагач, атна кадаклары. Бу атна Татарстанда Владимир Путинның ил күләм 12 проекты буенча фикер алыша башладылар. Җомга көнне аларны җәмәгатьчелек, иҗтимагый оешмалар хозурына тәкъдим иттеләр. Эшлекле фикер тәкъдимнәр көтелә. Тормышка ашыру бик катлаулы булачак. Бер мисал гына китерик. 2024 елга кадәр мәгариф өлкәсенә генә 15 миллиард сум шәхси инвестиция җәлеп итү каралган. Бу дәүләт шәхси партнерлыгы аша. Әлеге алым дәүләт өчен бик кулай, чөнки бюджет булай да кытлыклы. Эшмәкәрләргә дә уңай ярдәм булачак. Тик ГЧП бездә һаман яралыгы дәрәҗәсендә. Казан Думасы сессиясендә Рөстәм Миннеханов эшне оештыра белмәгән түрәләргә кырыс сүзләр юллады. Можно ли с такими руководителями работать, если у вас мозгов нету на частно-государственные партнерства, если вы не можете повернуться к предпринимателю? Өстәгеләр бик тели, астагылар җөрьәт итми, уртадагылар түрәләр ярдәм кулы сузарга ашыкмый. Ни өчен ГЧП безгә бик кирәк булса да, көтелгән нәтиҗәсе юк. Бу хакта Гөлназ Сәйфетдинова. Бу сырхаухана дәүләт белән шәхси хезмәттәшлекнең ачык мисалы. Инвестор проектка 2013 елда алына. Килешү шартлары буенча дәүләт иске бинаны бушка бирә, инвестор үз акчасына ремонтлап, медицина җиһазлары алып куя. Моның өчен 24 миллион сумнан артык акча кертәләр. Хөкүмәт белән конституцион килешү төзедек. Без 15 ел да 18 мең кеше Казан шәһәр кешеләрен долларга тиеш. Сәламәтлек саклау министры безгә дәүләт заданиесен бирергә тиеш һәр ел. Медицина хезмәтен бушлай күрсәтәләр, аңа киткән чыгымнарны дәүләт каплый. Димәк, алар дәүләт заказын үти. Безгә бик уңайлы булды ни өчен безнең якын гына үзебезнең поликлиника коммерческий бар. Кешеләр потокын эшләп, без үзебезгә файда күрәбез. Мансында мәгариф тармагындагы дәүләт шәхси хезмәттәшлеге үрнәге. Шул рәвешле балалар бакчасын эшләтеп җибәрәләр. Инвестор акчасына иске бина ремонтланып, мәктәпкәчә белем бирү өлкәсендә сабыйлар өчен өстәмә урыннар булдырыла. Ул аеруча урын җитмәү проблемасы кискен 2013-14 еллар була. Хәзер инвестор карамагындагы 4 бакчага 500 бала йөри. Башлангыч сыйныфлар өчен мәктәптә ачалар. Бик күп чыгымнар кертелде һәм инде әлбәттә бу чыгымнар, бу инвестициялар алар тиз генә капланмый. Әле дә менә безнең балалар бакчалары инде эшләп 6 ел ул бик шундый узак проект. Проектны балалар бакчасының шәхси булуы һәм дәүләттән килгән ярдәм коткара. Өстенлеге нәрсәдә? Беренче чиратта субсидиялар бирү һәрбер бала өчен, икенчедән ул да булса шул биналарга аренда бәясе гомумән алганда, чагыштырганда азрак. Тормышка ашырасы проектлар күп, бюджетта акча җитәрлек түгел. Ул чакта хакимият ярдәмгә бизнесны чакыра. Инвестор акча кертә, дәүләт шартлар тудыра. Бу хезмәттәшлек ике як өчен дә файдалы булырга тиеш. Мондый килешүләр республикада 2011 елдан гамәлдә, нәкъ шул чакта Татарстан беренчеләрдән булып дәүләт шәхси хезмәттәшлеге турында законны кабул иткән иде. Әлегә бу юнәлештә иң күп эшләүче сәламәтлек саклау тармагы, югары технологияле медицина клиникалары сафка баса, ЭКО, хатын-кыз сәламәтлеген саклау проектлары популяр, ракны һәм ДЦПны дәвалау буенча. Икенче урында мәгариф, ГЧПга караган 16 шундый балалар үзәге эшли. Торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә су, җылылык белән тәэмин итүдә бар андый проектлар. Узган ел муниципаль шәхси хезмәттәшлек буенча да беренче килешү имзаланды. Ул Чаллыда спорт сәламәтләндерү комплексын төзүне күздә тота. Инвестор 220 миллион сум акча кертергә җыена. Үзәк ачылгач, эшмәкәр муниципалитетка пенсионерлар, аз керемле гаиләләр, инвалидлар өчен бушлай шөгыльләнүгә квота бирәчәк. ГЧП буенча социаль мөһим проектларны тормышка ашырганда җир участокларын арендага конкурссыз бирәләр. Эшмәкәрләрне шул кызыктыра. Уңай мисаллар бар, әмма күбрәк тә була алыр иде. Президент эш барышыннан канәгать түгел. За счет
Бюджетом мы эти вопросы не решим. Без привлечения частного инвестора мы ни в образовании, ни в здравоохранении, тем более в транспортной инфраструктуре, в жилищно-коммунальном хозяйстве вопросы не решим. Бизнес белән хакимият дуэтына уңышлы эшләргә нәрсә комачаулый? Это связано не только с... Монда эш механизмы җайга салынмаган дип кенә әйтеп булмый, проектлар озак вакытка исәпләнгән. Керткән чыгымнарын 7-15 елдан соң гына кайтара алачаклар. Ә инвесторларның көтәсе килми, аларга керем бүген үк кирәк. Икенче яктан дәүләт тарафыннан ихтыяҗ да анык формулашмаган. Кая, кемнәрне җәлеп итәргә телибез? Әмма бит төзергә, акча кертергә әзер булып килүчеләрне кире бору очраклары да бар. Алар турында президентка җиткергәннәр. К нам приезжали реабилитационный центр. Значит, ходили, с Алтая, по-моему, были. Мне говорят, что Минздрав сказал, что нам дадут денег, и нам не нужен частный реабилитационный центр. Вот так. Президент инвесторларга карашны үзгәртергә, эшне активлаштырырга киңәш итә. Инвесторга бәлки кайбер вакытта без тәкъдим иткән шартлар ошамый, андый мөмкинлек очракларда булгалый безнең. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, бу ике яклы процесс. Бу әле башлангыч этапта гына. Айрым шелтә транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгына электә президенттан аларның бу өлкәдә күрсәтерлек эшләре бөтенләй юк диярлек. Вот так мы работаем, потому что денег, значит, пришел в правительство, поплакался, значит, и все у тебя хорошо. Какие-то частники там под ногой путаются. Уртак хезмәттәшлеккә өмет баглап торган проектлар бар үзе, әйтик, Шәле, Баулы, Түләүле автомагистрале. Если это платный Әгәр юл түләүле икән, без инвесторга акчаларның кайтуын ничек ышандыра алабыз? Көненә шушыннан 5000 машина үтәчәк дибез, ә чынлыкта 2000 генә узса, бу очракта инде чыгымнарны дәүләт капларга тиеш була. Дәүләт шәхси партнерлыгын булдыру ил күләмендә кызыктыра торган мәсьәлә. Ел ярымлык Казанда Идел буе округындагы шундый беренче форумда үткән иде. Ул чакта республиканың 15 районында ГЧП килешүләре булуы ачыкланды. Россиядә бу турдагы закон 2015 елда ук кабул ителә, тик ул һаман да тиешенчә эшләми. Эшмәкәрләр әйтүенчә, зур акчалар кертеп беркемнең дә торасы килми. Проектларның җентекләп уйланылган һәм нәтиҗәле булуы мөһим. Әлегә ярты юлда туктап калганнары да бар. Гөлназ Сафетдинова, Игорь Романов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бер яктан дәүләт кече һәм урта бизнес белән кул бирешеп эшләргә әзер. Икенче яктан теләгәндә дә эшмәкәрләрнең кулын салдырырга мәҗбүр итә торган әйберләр бар. Көн кадагында торган тикшерүләр, быелдан НДСның артуы, кредит процентларының зурлыгы. Соңгы вакытта еш ук телгә алынмаса да очрый торган тагын бер факт. Бизнестагылар пычрак алымнар кулланып, бер-берсен эшсез калдыра. Бу партнер, оешманы гамәлгә куючылар, аның белән бергә эшләүчеләр. Ә законнар шулай эшләргә мөмкинлек бирә. Ярый белән ярамайның шиге кайдасын. Бу хакта Рания Абдрахманова. Казандагы югары медицина технологияләре булган оешмаларның берсе. Биредә магнит-резонанс томографиясе уздыралар. Тик оешма ачылганнан бирле хуҗаларның тикшерүдән башы чыкканы юк икән. Сәбәбе гамәлгә куючыларның берсе икенчесенә шикаят язды диләр. Кеше безгә начарлык эшкә килгәндә дә без барып, аның өстеннән гомеребездә гариза яза торган кеше түгел. Без баштан тырышабыз аның белән аңлашырга, үзебезчә бу эшне бетергә әле әйткәндә дә кул селкәп китәбез. Кешегә бар гариза язу, ул бит дөрес әйткән җинаять Аллаһ Тәгалә бар. Рәис Сабирҗанов хатыны белән уйлап тапкан бу проектны шул рәвешле икенче кеше үзләштерергә теләде ди. Барып чыкмагач, янәсе Сабирҗановларга басым ясала башлый. Тикшерүләр, туктаусыз күрсәтмә бирү, тентүләр, эш судка барып җитә. Безгә басым ясый башладылар. Прокуратура басым ясый, Следственный комитетның идарәсе басым ясый. Теге нидән суд ягыннан килә, тегеннән килә, моннан килә. Приставлар инде монда килеп безне һәр даим дигәндә һәр көнне монда килеп безне тарый башладылар. Хәтта шундый ни салдылар безгә, теге ни чыгардылар, тоже приставлар инде 100% кассаны алып барырга. Шундый шартларда ничек эшләргә дип аптырый ул. Кремгә караганда чыгым күбрәк ди. Охшаш хәл Екатерина Зявкина белән килеп чыга. Меня сейчас обвиняют по 2 статьям. Аны вәкаләтләрен үз максатларында файдалануда гаеплиләр. Янәсе чит кеше милкен үзләштергән һәм моның өчен аны ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Аның проблемалары 2 ел элек башланган, шул вакытта оешманың икенче учредителе белән каршылыклар килеп чыга. Эш бизнесны ябуга барып җитә. В 2017 году, 2017 елның февралендә оешманың икенче учредителе белән каршылыклар килеп чыкты. Эшемне саклап калу нияте белән юридик затны алыштырдым. Шуның өчен мине хәзер җинаять эшләүдә гаеплиләр. Шуңа стәп Екатерина Зявкина үзенеке булмаган милекне үзләштерү маддәсе буенча да гаепләнә. Һәм буларның берсе белән дә килешмим. Гаделлек эзләп иҗтимагый үзәккә килгән. 2 июля поступает. 2 июльдә Зявкинага каршы шикаят языла. 3 июльдә җинаять эше ачып та куялар. Ягъни бар да бик тиз
оештырыла. Бу шикләнергә нигез булып тора. Эшмәкәрлеккә шул рәвешле аяк чалу мисаллары көннән-көн күбәя. Бизнес ришвәтчелеккә каршы иҗтимагый үзәгендә утырылган утырышта белдерүләренчә, былтыр гына 60 эшкуар җинаять эзәрлекләүеннән зарланып мөрәҗәгать иткән. Һәм кайсы очракны нинди матдәгә кертү мәсьәләсе бик катлаулы, чөнки гражданлык хокукый мөнәсәбәтләр еш кына җинаять эшенә үсә. Эшмәкәрлеккә кагылышлы җинаять эшләре 159 маддәнең 4-нче өлеше буенча кузгатыла. Ул оештырылган төркем тарафыннан кылынган мошенниклык гамәлләреннән гыйбарәт. Эшмәкәрлек эшчәнлеге әлеге маддәнең 5-нче, 6-нчы, 7-нче пунктлары буенча квалификацияләнергә тиеш ди белгечләр. Менә монда бу грань бик авыр, кайсы вакытта гражданский правовой гына спор, кайсы вакытта ул преступлениегә әйләнә. Күп вакыт уйларга тиеш, менә ничек кеше шушы әйберләрне эшләгәндә нәрсә уйлаган икән ул. Аны белеп бетереп булмый бит кай вакытны. За прошлый год былтыр миңа 60 мөрәҗәгать килде. Күбесе шул 159-нчы мадда буенча. Аңа гади мошенникларда килешү кагыйдәләрен үтә алмаган эшмәкәрләр дә керә. Шуңа үзләренә карата җинаять эше ачылган эшмәкәрләр хокук сакчылары белән килешми, закондагы тайпылышларны күрсәтәләр. Әмма еш кына мондый очракларда эшмәкәрләрнең үз партнерлары гаепле. Партнер оешманы гамәлгә куючылар, аның белән бергә эшләүчеләр бизнеска басым ясый. Значительное число обращений, поступающих в том числе от представителей деловой среды, требует проведения всего комплекса следственных действий. На наше предложение к заявителям обращаться в суд для восстановления их якобы нарушенных прав со стороны партнеров по бизнесу, как правило, слышим категорическое отрицание и требования именно возбуждения уголовного дела. Нами задержано 8 предпринимателей. Былтыр шул рәвешле Татарстанда 8 эшмәкәр кулга алынды. Аларның 4-се генә ирегеннән мәхрүм ителде. Димәк, без әлеге законнарны үз максатларыбыздан кулланмыйбыз. Хокук сакчылары нинди карар кабул итсә дә барыбер кемдер гаепле булачак ди белгечләр. Җинаять эше ачсак, гаепләнүче, ачмасак, гаепләүче як. Шул очракта ришвәтчелек катышкан дигән шик туа икән. Моны бүген безгә үз хәлен сөйләгән эшмәкәрдә раслады. Аларның тегендәге дус эшләре, менә шул тикшерү бүлегендә утыручы следовательләр дип әйтик инде, полицейскийлар, прокурорлар, менә шунда утыручы, алар инде шулар ярдәме белән безгә бүгенге көндә яла ягып җинаять эшләре ачылды. Бу атнада тикшерү комитеты башлыгы Александр Бастрыкин 2018 елда ришвәт өчен җаваплылыкка тартылган дәүләт хезмәткәрләре исемлеген атады. Алар арасында хөкемдар, прокурорлар, тикшерүчеләр дә шактый. Димәк, утсыз тетенләми диюләре хактыр. Эшмәкәрләрне нахакка борчу мәсьәләсен Владимир Путин да күтәргән иде. Намуслы эшмәкәрләр закондагы тайпылышлар аркасында иза чигергә тиеш түгел диде ул. Почти половина дел, 45%, возбужденных в отношении предпринимателей, прекращается, не доходя до суда. Что это значит? Это значит, что возбуждали кое-как или по непонятным соображениям. Но что это значит на практике? В результате на одного предпринимателя, бизнес которого разваливается в этой связи, в среднем приходится 130 сотрудников, потерявших работу. Шуңа әлеге законга үзгәрешләр кертү тәкъдим ителде. Моннан тыш ел ахырына кадәр пилот режимында махсус яңа платформа эшли башларга тиеш. Аның ярдәмендә эшмәкәрләр бизнесларына басым ясау турында хәбәр итә алачак. Хокуклары бозылган очракта аларга ярдәм күрсәтеләчәк. Рания Абдрахманова, Александр Лабанов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Атнаның рәсми яңалыкларына рәсми булмаган күзәтү белән дәвам итәбез. Рөстәм Миңнеханов җырлап, биеп, эшли белүче яшьләр белән очрашты. Президент белән безнең заман фестивале лауреатлары күрешеп, рәхмәт хатларын алды. Фестивальгә инде 6 ел, былтыр 177 оешмадан 1000 егет һәм кыз катнашкан. Сәхнә гаилә коруда да тәргә чиккән, Мамадышта гына 3 пар кушылган. Рәхмәт, демографиягә да файдасы бар икән бит. Моны көчәйтергә кирәк булай булгач. Минтимер Шәймиев Үзбәкстанның Казандагы генераль консулы белән очрашты. Минтимер Шәймиев Фәриддин Насыровка яңа вазифасында уңышлар теләп, дипломатик элемтәләр урнаштыруның мөһимлеген билгеләде. Уртак тамырлар бу эштә булышыр дип саный Минтимер Шәймиев. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстанда волейболны иң популяр спорт төре итү юлларын карады. Шушы федерация белән җитәкчелек итүче дәүләт советы рәисе әйткәнчә, соңгы 5 елда 346 ачык спорт мәйданчыгы төзелгән. Димәк, укучылар арасында да җитди ярышлар уздыра башлау өчен ныклы җирлек бар. Мы школьный волейбольную лигу делаем. Мы одни из первых в стране идем на этот шаг. Илсур Метшин шәһәр думасы сессиясында президенттан бурычлар алды. Салават Күпер микрорайонының Токио шәһәре кебек итәргә, авариялы йортларда яшәүчеләрне яңаларына күчерергә, 200 торакны ремонтларга. Кече эшмәкәрлеккә түрәләрне 100 белән борылырга чакырдылар. Казанның 38%-ын шулар тулыландыра бит. 82 тысячи субъектов малого и среднего предпринимательства. Численность занятых в этом сегменте почти 175 тысяч человек.
Казанда барлык фәннәрне татарча укытучы 2нче гимназиягә укырга кергән теләүчеләр саны быел 2 тапкырга артырга мөмкин. Бу очракта мәктәп яңа уку елыннан 2 сменага күчәргә мәҗбүр булачак. Ләкин бу мөмкин түгел ди җитәкчелек, чөнки 90% бала шәһәрнең төрле районнарыннан. Мәсьәләне алдан күреп, җитәкчелек 3 ел элек яңкырма бина төзү мәсьәләсен күтәрә. 2017 елда хәтта техник биремдә раслана, тик бина гына юк. Әлеге мәсьәләне бу атнада президентка җиткерделәр. Татар теле белән килеп чыккан хәлдән соң монда укырга теләүчеләрнең ничек артуын Айзат Шаймарданов көрүп кайтты. Менә ул яңкырма, менә шушы мәйданга планлаштырыла. Бу безнең гимназияның җире. Безнең мәйданнарны 30%-ка арттырачак. Яңкырма төзү мәсьәләсен Камария Хамидуллина әле 3 ел элек күтәрә, хәтта техник биреме дә әзер булган. Төрле булгандыр дип уйлыйм, инде сәбәпләре махсус ниндидер каршылыклар аркасында түгел. Үзегез беләсез бит инде соңгы 1-2 елда мәгариф өлкәсендәге вазгыятта катлаулылыклар булды. Казанның 2нче татар гимназиясе моннан 6 ел элек 1960 елда салына. Беренче чиратта интернат мәктәп буларак һәм бары 90 елларда гына менә шушы интернат бинасында балалар яшәгән бүлмәләрне гадәти классларга әйләндерәләр. Ягъни шул рәвешле мәктәп үз көче белән күбрәк татар балаларын кабул итә башлый. Баксаң, гимназия 500 балага исәпләнгән. Монда инде хәзер 700 укучы, теләүчеләр саны елдан-ел арта. 2017 елда мин хәзер күз алдымнан кичерәм, без 3 сыйныф баланы башлангычтан 5нче сыйныфка узаттык. Кабул иттек 5 сыйныф. 2 өстәмә сыйныф бүлмәсе кирәк булды. Бар иде утырттык. 2018 елда без 3 сыйныфны узаттык. 5нче класска, 4нчедән алдык 4 сыйныф. 5-6 сыйныфны да алырга буладыр балалар. Алар киралмыйча калдылар. Гимназияның янәшәсендәге татар бакчасында 130 сабый тәрбияләнә һәм анда 200 бала әле чират тора. Алар да шушы гимназиядә укырга теләүчеләр. Яңкырманың әһәмияте бәхәс тудырмый. 2нче сменалы укуга күчүдә һич мөмкин түгел ди гимназия мөдире, чөнки 2нче гимназиядә укучыларның 90% шәһәрнең төрле почмакларыннан килеп белем алучылар. 6нчы яртыларда торам, чөнки мин бик ерак яшим. Мин Нагорныйдан киләм. 6дан алып 8 сәгатькә кадәр торабыз. Бу мәктәптә 2 кебек. Өйдә кебек? Өйдә Петровский поселогыннан килеп йөрим. Яңкырманың расланган техник биреме 2017 елда әзер була. Аннан күренгәнчә укыту классларыннан тыш 3 катлы яңкырмада бассейн, спорт залы, төрле түгәрәкләр залы. Чөнки бу объект төзелгән чиракта гимназиядә түгәрәкләр яңкырмага күчәчәк. Аннан бушап калган классларга яңа укучыларны кабул итәргә мөмкин булыр иде. Бу эшнең ярты елда туктап калуын бу атнада гимназия директоры Татарстан президенты алдында да күтәрде. Рөстәм Нургалиевич, сезгә мөрәҗәгать итәм, үз контролегызга алып, зинһар безгә ярдәм итегез бу мәсьәләдә. Коллективның, ата-аналарның, балаларның мәнфәгатьләре искә алып, яңкырма турында хәзерге вакытта эш алып барыла. Әмма ләкин нинди формада, шушы участоктамы, шушы җирдәме, яисә башка җирдәме төрле вариантлар тәкъдим ителә. Әле түгел ашыклык кертелеп бетелмәгән. Яшерен батырын түгел, бүген 2нче татар гимназиясын бөтен фәннәрне татарча укытучы бердән-бер мәктәп дип атыйлар. Яңкырма төзелмичә алар татарча укырга теләүчеләрне артыграк кабул итә алмый. Димәк, ул балалар гадәти мәктәпләргә китәргә мәҗбүр булуы бар. Айзат Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татарның үсеш стратегиясе буенча фикер алышу Россия төбәкләренә күчте. Ростов, Екатеринбург, Уфада булдылар. Тәкъдимнәрнең күплегеме, башка сәбәп бармы, стратегияның эскизына шактый үзгәреш керде. Кем мин татар булмагач шигары без татар дөньясына әйләнә. Халыкара хукук, Россия һәм Татарстан конституциясенә таяну барлыкка килә. Финанс өлеше юкка чыгу, исламга һаман урын табылмавы, инновация, цифрлы технологияләрнең үстәлүе. Бу үзгәрешләр ни өчен кертелә? Без эшче төркемнең киңәшчесе Нияз Игламов белән әңгәмә курдык. Нияз әфәнде, исәннәрмесез, билгеле булганча, сез менә бу татарның үсеш стратегиясе турында инде күп тапкырлар матбугат чаралары ашады, төрле фикерләрегезне әйттегез, кай вакыт тәнкыйди фикерләр дә яңгырады. Инде эскизга яңа үзгәрешләр керде, менә сез күзәтеп барасызмы? Сәмсез. Әлбәттә, күзәтеп барам. Минемчә, хәзер ничектер баштан ул бик тиз эшләнә башлады, ул стратегия. Андый зур хезмәтләр тиз арада гына язалмый, чөнки без бөтен халыкның фикерен ишетергә тиешбез. Слоган, ягъни, мәсәлән, девиз үзгәрде. Слоган буенча, кем мин татар булмагачтан, ул без татар
Без татарлар дөньясына үзгәрде әлеге шигырь. Ничек уйлыйсың, бу татар дөньясын киңрәк кулачлау өчен эшләнгәнме, дөрес шигырьме бу? Минемчә, бик дөрес, чөнки безнең чынлап та татар дөньясы дигән нәрсә бар, байлык. Татарстан җире белән Татарстан халкы гына шикләнми. Аллаһка шөкер. Уңышлы девиз. Минемчә уңышлы. Беренче эскизда да, икенче эскизда да ислам дине турында бер сүз әйтелми. Менә билгеле инде ул, татарның бөтенесе дә дини түгел. Шуңа карамастан ислам бит зур урынны алып тора. Шул вакытта керәшеннәр дә бар, атеистлар да бар. Ни өчен исламга менә тиешле дәрәҗәдә урын бирелмәде? Минемчә ул хата гына. Бәлкем, чөнки чынлап та баштан беренче утырышларда дин әһелләре катнашты, аннары берничә утырышта булмаганнар, бәлки онытылды ул, ләкин чынлап та минемчә дин үз өлешен алырга тиеш, ислам дине генә түгел, атеистларның фикере яңгыртасы килә, башкаларның да, безнең керәшеннәр дә бар, чөнки бу проблема бик ачык тора, кемнәр соң ул керәшеннәр, айрым халыкмы? Менә хәзер безне юнәлтәләр менә шулай аларны кабул итәргә, ләкин минемчә ул татарлар, без язмасак, без ул проблеманы күтәрмәсәк, аны башкалар, мәскәүлеләр күтәрәчәкләр. Шуңа күрә монда бөтен катламнар, бөтен өлешләр татар халкының, зур халкының, 7 миллион халкының исәптә булырга тиеш. Яңа эскиз ничектер прагматик тормышка якынрак кебек яңгырый. Беренче эскиз вариантта таяну ноктасы, стратегия таянырга тиешле нокта ул татар, бөек татар тарихы булса, ә монда ул халыкара нормалар, хукуклар, Россия конституциясы, Татарстан конституциясы, кануннар. Бу ничек бәялисез бу эскизне? Мин, чөнки беренче утырышта ук мин әйттем, ярый, стратегия бик шәп нәрсә ул, ләкин аны халык кабул итәр өчен ниндидер кораллар, инструментлар кирәк. Менә ничек без стратегияны кабул итәбез? Истәгеләр кабул итте, а халык ничек ашыкмаска иде ул стратегия белән? Без ниндидер теге конкрет срогына аны эшләргә тырышабыз. Ашыгып, пошыгып, ну бит алай булмый. Ул бит стратегия гасырларга, ну әйтик, хәтта 21-нче гасырның татар стратегиясе булырга тиеш. Бәлкем интернет формасында ниндидер теге сораулар тезеп, ниндидер анкета ясапмы, шундый теге обратный связь дигән форматында халык белән аралашырга анонимныймы платформа кирәк ул. Ә бу сәнгатькә җитәрлек урынмы? Менә сез әдәби тәнкыйтьче буларак ничек бәялисез? Эскиз вариантында җитәрлек. Ләкин тора барыбер кайбер пунктларны, кайбер нәрсәләрне ныгытырга кирәк. Аларга аерым акцент ясап, аларга аерым урын биреп, чөнки ул минемчә халыкны халык дип итә, милләт дип итә. Чөнки башкалар икътисад, мәсәлән, сәясәт, ул үзгәрергә мөмкин. Атукайыбыз, мәсәлән, үзгәрми, Кылгалыбыз үзгәрми. Заманында Черчилль әйткән, сугыш бара дип, культурага, мәдәнияткә бюджетын кыскарталар әйтә. Нәрсә өчен без сугышабыз соң? Нәрсә өчен сугыш? Нәрсә өчен бу стратегия безнең? Минемчә, монда тел мәсьәләсе, әдәбият мәсьәләсе, сәнгать мәсьәләсе беренче урыннарны алырга тиеш. Безгә хәзер мәгариф кирәк, милли мәгариф системасы кирәк. Аны ныгайтырга, кичәйтергә. Шул гына бердән-бер безнең йомшак урыныбыз бар. Калган бөтен нәрсәләр бар. Телисең концерт, телисең нәрсә, китапханәләр бар, бөтен нәрсә бар. Җанлы әңгәмә өчен зур рәхмәт, уңышлар телибез. Без әлегенә театр тәнкыйтьчесе Нияз Игламов белән әңгәмә курдык. Хәзер кодак вакыты. Исәнмесез. Екатеринбург мэры үзенчәлекле тәкъдим белән чыкты. Яңа ел иллюминациясын, шәһәр урамындагы Кыш бабай һәм Кар кызы бизәкләрен ул җәйгә дә калдырырга чакырды. Ел әйләнәсе торсын ди, матур бит ди, аны куярга алырга да күпме расход бит ди. Үгез үлсә ит, арба ватылса утын дигән әйтем искәреште миңа никтер. Кыш бабай Кар кызы белән үткән еллар тап-такыр, нигә икән мондый бәйрәм елга бер генә тапкыр. Түбән Камадагы чыршыны оптимизация өчен түгел, башка сәбәп белән калдырганнар. Агач башында тиеннәр ялаган. Ничек туздырасың инде аларны? Алар бит шундый мимимишный. Пермь шәһәрендә исә үзәк чыршыны ел әйләнәсе калдырырга булганнар экономия йөзеннән. Чыннан да ни өчен әле аны алып куярга? Паркларда да җәй көне чыршылар утыра бит, берәүнең дә күзен кырмый. Кыскасы, мондый чыршылы оптимизация уңай нәтиҗәләр бирсә, безгә дә барып җитәргә мөмкин. Сабантуйда көрәш майданнары уртасында моннан соң чыршы тырпайып тормагае. 2019 ел, 21 гасыр. Авылдагы бер тыкрыктан трактор килә.
шумышында 2 апа. Бу хәлне инде күргәнсездер. Аны хәтта үзәк матбугат та шитләтеп үтә алмады. Шул рәвешле Апас районы Урта Биябаш авылындагы фельдшер кан басымы күтәрелгән пациентны чистартылмаган юллар аша ашыгыч ярдәм машинасына чыгарган. Авыл халкына хәтта эквилибрист булырга туры килә бүген. Хит циркка җибәр. Айда, башла. Мондагыдай хәлләр авылларда еш буладыр. Әмма барысы да мондый гауга тудырмый. Барысына да бер фото сәбәпче. Видеода түгел, уйлап карагыз, нибары бер фото. Шушык бер кадр аркасында прокуратура җирле җитәкчелекне җавапка тартты. Сәламәтлек саклау министрлыгы тикшерү үткәрде. Фельдшерга рәхмәт хаты тапшырдылар. Ә бөтен илебез журналистларына шәп азык булды. Горурланабыз синең белән, Биябаш. Социаль челтәрләрдә язуынча, бу хәл Чаллыда булган. 2 ЮХИДИ хезмәткәре машина юарга килә. Шунда берсе тимер атын мунча керткәндә, икенчесе телефонда казынып торган. Хезмәттәшенең мондый ялкаулыгы өчен тегесе моны су белән кыендыра. Ир баланың шуклыгы 40 яшькә кадәр дәвам итә диләр. Дөрес икән. Татар эстрадасында меңәрләгән җыр арасында гаишник турындагысы юк иде әле. Шушы көннәрдә әлеге хилафлыкны төзәттеләр. Бу яңа җырга шушы видео бик таман гына утыра. Сау булыгыз. Шушының белән адымнар вакыты тәмам. Киләсе атнада очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.